Aның тарихи kitaplar турында мен көп сөйләмим. Чөнки безнең башка гадәттә башка шундый презентацияларда күрсәтүләргә караганда бу Фәйзулхак әфәнде үз китабы турында үзе сөйләмәкче. Чөнки кеше ни әйтергә теләгәнен үзеннән дә яхшы итеп әйтергә мөмкин түгел. Батырша темасы üstünde min köptenen эшлим инде, монда 15-20 ел. Бу беренче генә китабым түгел Батырша турында, чөнки Батырша восстаниесына багышланган китапларым чыккан иде Батырша восстаниесына 250 ел. 2005 елда. Урысча да, татарча да чыкты инде. Бу китап чыкты Татарстан китап нәшриятында 12 ел белән тамгаланган, тик ул чыкты 13 елның март айында. Әлбәттә, яңа чыганаклар килеп чыкты. Әлбәттә, ул чыганаклар дөресен генә әйткәндә бик яңа дип әйтеп булмый. Минем өчен ул билгеле иде. Тик мин ул чыганакларны булганын беләм, тик миңа килеп кермәгән иде. Һәм алар хәзер миңа килеп керделәр. Ул чыганаклар өстендә эшләгән Чулошников дигән кеше. Совет заманында 1940 елда ул Батырша восстаниесына багышланган беренче китабын чыгарган кеше. Менә ул чыганакларны туплап әзерләгән. Һәм ул күп еллар Башкортстанда архивында яткан инде. Хәзер дә шунда дип сөйлиләр. Мин үзем ул чыганаклар белән эшләгәнем юк. Һәм шул чыганакларны хәзер интернетка элделәр. Һәм мин аны иң беренче буларак, менә бу китабымны эшләгән вакытта элекке чыганакларга өстәп, менә шушы яңа чыганаклар файдаланып, шактый гына яңа мәгълүматлар алдым. Монда яңа нәрсәләр. Иң беренче Батыршаның биографиясына төгәллек керде. Төгәллек нәрсәдә? Төгәллек Батыршаның уку еллары. Менә моңа кадәрле язучылар язалар иде, Батырша мәдрәсәдә 10 ел укыган. Дөрес булып чыкмады. 10 ел түгел, 17 ел, 16 ел укыган. Ул хәзерге белем белән чагыштырып караганда, ул аспирантура гына түгел, докторантураны да бетергән. Менә шундый зур галим. Гарәп телен, фарсы телен камил белгән кеше. Коръәнне яттан белгән. Менә шушы авыр елларда 1754-55 елларда Батырша күрә, әгәр дә тормыш булай дәвам итсә, чукындыру дәвам итсә, ислам дине Русия дәүләтендә бетәчәк. Татарны чукындырачаклар, битерәчәкләр.